hürmetli rayondaşlarыбыз. Rayonыбыз yollarında türlü inомарка һәм үзебезнең Россия машиналары күзәтелсә дә, бүгенгесе көндә юлда безнең Совет вакытында чыккан һәм хәзердә игелекле хезмәт куючы Москвич, Волга, Копейка автомобильләрен күрергә була. Бу инде әлбәттә беренче чиратта аның хуҗасыннан тора. Аның хуҗасы ничек итеп тәртипле, мотор, чиста итеп аның йөртүеннән тора. Күргәнегезчә, без бүген Савыш авылында гомер итүче шушы машинаның хуҗасы Гайса абый белән теләшә буенча прогулкага чыктык дип әйтергә була. Машина бүгенге көндә дә бик идеаль состояниедә дип әйтик, бик яхшы хәлдә. Чөнки аның хуҗасы гомер буе машина йөртүче, шофер булып эшләүче Савыш авылыннан безнең Гайса абый. Менә Гайса абый бу машина белән ничәнче елдан бирле йөрисез? Инде мин күзәтеп киләм, сез шушы машинаны бик яратып, аны һәрвакыт чиста бухта итеп, җыеп, тәртипләп йөртәсез. 2006 елдан бирле. 2006 елдан бирле бу машина сезгә игелекле хезмәт бирә, шулай бит? Менә кышкы суыкларда без зарланабыз бит, инжекторный двигательләр изрәп кабына дип. Сезнең ничек кабына менә бу суыкларда? Әле бер көн эшкә килгәндә дә карап килдем. Урамда 40-ка якын температура. Ну, сезнең машина тора я. Рәхмәт автобус билетләрен халык телендә шулай бит. Анда эшләр хезмәт юлыбыз белән таныштырып китегез әле. Мине шунда 25 эшләдем инде автобуста. Мама эшләгән ем бала автобуста, эшләдем. Бүген эшләдем 6 ел. 24-дә. Эшләдем 36 елда матбугада. Һәм инде бүгенге көндә менә туган авылым ял итү һәм күңел ачу комплексында хезмәт куясыз шулай.